Балачак иле. Күгә һәр вакыт аяз, кояшлы, хыяллары, өметләре шиксез. Адәм баласының киләчәк тормышы нәкъ менә шушы өметләргә нигезләнә. Бүгенге героебызныкы шикелле. Язлар җитә. Имеш, кышлар кайта. Шундый хәбәр килә җилләрдән. Вакытлыча балачакка кайтып, кар суына карап җибәрәм. Балачакка күңеленнән һаман да караплар аша сәламнәр җибәрүче Рифат Салах белән китап нәшриятының әдәби кафесында күрешергә сүз куештык. Бу урынның ниндидер тылсымы бар. Иҗат, гаилә кыйммәтләре турында ачылып сөйләшүнең дә үзгә бер тәме бар монда. Теле ачылганнан иҗат дөньясында кайнаган Рифат Салахны хукук һәм хаклык сагында эшләгән җиреннән китап дигән галиҗәнәп дөнья үзенә бетереп алып киреп китә. Ни рәвешле дисезме? Монысын үзе белән сөйләшкәч ачыкларбыз, Аллаһ бирсә. Кичкенәдән иҗатка тартылган егет ни сәбәпле хукук һәм хаклык сагын сайлады икән башта? Әлбәттә, бу бик табигый. Чөнки дөньяда гаделлек урнаштырырга теләгән кешенең юридик факультетка керүе бер дә гаҗәп түгел. Бигрәк тә безнең 90нчы елларда үскән бала буларак, безнең ул вакытта бик популяр иде. Безнең я кеше хукукчы, я экономист була торган иде, икътисадчы дип әйтгәндә. Шуңа күрә инде бигрәк тә колхозларның таралган вакытлары дип әйтгәндә, анда кеше хукуклары бозулар шикелле кабул ителәдер инде, анда җирләрне алулар. Шуңа күрә шушы юлны сайларга туры килде һәм бер дә үкенмим. Менә бу эшеңдә балалар әдәбияты бүлегендә эшлисең бит инде үзең. Хезмәт иткәндә барбер бик зур хезмәт. Әти буларак күбрәк күзлектән карыйсыңмы, әллә мөхәррир буларакмы? Әлбәттә, монда икесе дә. Чөнки башта әлбәттә мин инде күбрәк мөхәррир буларак карый идем. Усалрак булганмындыр бәлки. Хәзер инде күбрәк әти буларак карыйм. Мәсәлән, бу шигырьләрне балаларга укып булыр иде микән дип уйлыйм. Чөнки балалар янында үзем дә укып утырган, бигрәк тә хатыным Алия. Аны укырга ярата инде балаларга. Бүтән алып кайткан китапларны укып бара һәрберсен. Һәм аннан инде чын тәнкыйть сүзе ишетәм мин. Ник бу шигырьне мәсәлән карап бетермәгән бу китапны дип әйтә. Яки инде усы әйбәт булган икән, менә шундый китапларны күбрәк чыгарыгыз әле дигән тәкъдиме булган һәрвакыт. Ул балалар белән турыдан-туры мөнәсәбәт булгач, минемчә безнең нәшриятка да ул файдалырак дип уйлыйм. Чөнки практиканы күреп барасың. Сабый чакны искә алыйк әле. Тәүге китабың кем таныштырды? Беренче китап кем укыды? Әллә үзең укырга өйрәнә башлагач? Әлбәттә, беренче китапларны миңа әнием укыды. Ул мине дөресен әйткәндә Мәскәүдән хәрефләр алып кайткан иде ул, магнитлы, ябыша торган хәрефләр, бу вакытта бит монда бер сирәк. Һәм шуны алып кайтты да, шуннан ничектер табып үзеннән үзе хәрефләр өйрәнеп, шуннан соң бер 4 яшьләр тулганчы инде укый башлаган идем. Бер яктан кеше ышанмый инде, үзем дә хәзер шулай булдымы икән дип шикләнеп куям, ләкин чынлап та күп әйберләрне, мәсәлән, хәтерлим, шигырь китаплары бездә бик күп иде, балалар шигырьләре бигрәк тә. Аннан соң балачактан Дәвәним мине җырларга өйрәтте. Дәвәним Зәйнәп бана дип әйтгәндә, ул яңа җырлар чыкса, шул әнкәнең дагалары булсын, ул вакытта балан дигән бик матур чыккан иде Халисә Мөдәррис сүзләренә. Шул җырларны өйрәнеп, ятлап дип әйтгәндә, Паралма дигән җыр, шул Сания Әхмәтҗанованың Зөфәр язылган җыр. Шулай ук аларны җырлап, телләрем ачылды дип әйтергә була. Аннан соң бер кызык әйбер бар, шул балачагымда хәтерлим. Анда бит инде яшьлек үтә дигән җырлар җырлады бигрәк тә. Һәм шул яшьлек үтә дигән җырларны җырлый, мин шуны аңладым. Мин балачакта хәзер мин шушының кадерен белергә тиеш, рәхәтләнергә тиеш дигән нәтиҗәгә килгән идем хәтта. Яшьлеккә барасың килмәгән инде ул вакытта. Алай дип әйтмим иде, тик балачакның кадерен белеп калырга кирәк икән аңлыйдыр инде ул вакытта. Әти, яни гаилә тәрбиясе дигәндә, менә сабый чактагы шундый бер истәлек. Миңа бер вакытта да кычкырганнары булмады. Тегене эшләмә дип. Ничектер, менә улым шулай әйткәч, менә шулай булды инде, нәтиҗәсен әйттеләр дә, мин инде үкереп елый идем дип әйтик. Каротасына кереп, үземнең нинди гамәл эшләгәнне аңлап, дөрес эшләмәгәнне аңлап, шул дөрес эшләмәгәнне үземә үпкәләп елый торган идем. Менә шуны хәтерлим әлбәттә. Мин инде әби бабай белән үстем дип әйтик, Дәвәни без бер гаиләдә яшәдек, әтием, әнием, шулай бергәләп үстек. Менә шунда олыларның ниндидер бер тәрбиясенә кергәндә, шул бала чактан ислам тәрбиясе дип әйтгәндә, ул Дәвәтигә дини китаплар укый иде. Мин аны һәр вакыт яннарында тыңлап ята торган идем. Миңа да кызык иде.
Тәрбиянең иң күркәме әти-әни үрнәге дип еш кабатлана. Әмма бу бик үтемле юл. Дәүәти дәвәниләренең намаздан соң ихлас теләкләрен ишетеп, күреп, әти-әнисенең дин юлына басканына куанып, үзе дә аларга ияреп үсә. Әле әнисе, аның укытучысы да. Озак еллар мөгаллимә булган Газиземнең иң яхшы укучысыдыр мин ди шагыйрь. Бүген исә сабый чактан калыбына сеңгән шушы кадерле төшенчәләрне ул үз гаиләсендә кабатлый. Күңеле белән балачак илендә яшәүче Рифат Салах өенә кайтып капкадан керүгә шушындый рәхәт балачак иленә чума. Чөнки биредә берсеннән-берсе матур 3 кызы, хәләл җифете, якыннары каршы ала. Безне дә менә шундый матур кызлар каршылады. Алла куәт бирсен, кызлар. Ни хәлләрегез бар? Әйбәт. Әйдә, сезнең белән сөйләшеп алыйк әле. Нәрсәләр эшлисез биредә? Әти-әнигә булышасызмы? Су сибәсезме? Әти-әниләрегез кем соң сезнең? Әнием Алия, әтием Рифат. Алар кем булып эшлиләр? Әтием шагыйрь. Шагыйрьме ни? Әйе. Аның шигырьләрен беләсеңме соң? Әйе. Зәлифә беләме соң? Әйе. Әйдә, сөйләп кара да берәр шигырьне. Ага күсәмәд. Күкүфән әкәдә. Дуга укыдың син, әйеме? Ихлас сүрәсе укыды. Әтинең шигырен кайсыгыз әйбәтрәк белә? Синме? Әйдә, сөйлә безгә дә. Şişek yaratgan biz Rifat Salах, әтием şişekler algan. Meşibіз әлләніші, әлі өзі қыз болғанда şişek yaratapsi. Vazgeonakiler de temlep ismi güllerine. Siyonep miyav dey. Bir de beygam künlerine. Bir gün terezetmende gülüp şişek atkan. Biz mingen çokta yolğış şülmegen vodkan. Korksa da biz aşulanmadım uzun. Aşulanalar demeni şişek yaratkan eşim. Әсі шишекләр яратасызмы соң? Әйе. Өммегесем дә яратамы? Ничек итеп үстерәсез шишекләрне? Су сибә безнең тагын нишебез. Шу бутыбыз. Карап торасыз, әйеме? Тәрбияләп. Кем өйрәтте соң бу шигырьне? Әнием. Тагын нәрсәләргә өйрәтә әниең? Укырга өйрәтә. Өйдә нәрсәләр эшлисез бергә? Өйдә уйныйбыз. Җыштырга булсам. Ай, син зур кыз икән инде. Ә безне өйгә чакырасызмы соң? Әйе. Керәбезме өйгә? Менә монда Зәлифә бик матур итеп минем алдыма утырды. Әйдә. Әйдә, керәбезме? Өйдә тагын кемнәр яши сезнең белән? Керәбезме? Әбием яши. Әбиең яши. Нинди матур куян. Субханалла, машалла. Хәтта куян да каршы ала безне. Әйдә, Гөлсем, әйдә, керәбез. Бу куянны кем карыйсы? Апайым. Апайың карыймы ни? Ә син булышасыңмы апайга? Киттекме? Әйдә, Зәлифә үскәнем. Әйдә. Нурия апа, һәркемгә үз баласы кадерле дибез. Сезнең кияү белән кыз ничегрәк? Алар минем өчен иң якыннар инде. Кияү инде үзебезнеке булып биткән инде. Мин аны үземнеке кебек төрле чакта була да, теге үпкәләшмибез дә, килешәбез тагын Рифат белән. Җайлы кеше Рифат. Әлхәмдүлиллаһ. Алия кызым инде, бер генә кызым. Бөтен нәрсәне уртаклашабыз, бөтен теге кеше белән, туганнар белән дә сөйләшә алмаган әйберләрне дә кызым белән сөйләшәм инде. Шул яктан җайлы ансы, Аллага шөкер, әлхәмдүлиллаһ менә. Артык иркәләп үстермәдегезме? Артык иркәләмәдем. Мин иркәләмәдем, әтисенең кызы. Әтисе иркәләде. Ансын әйтә алам. 1 яшь тулды, мин эшкә чыгып киттем. 1 яшь тулганда. Калдырып, әби исәнияле кайнанам. Элек икенчерәк ниләр булган бит инде, алар үскәндә барыбер теге бөтен мөмкинчелекләр булмагандыр. Без үз йортыбыз белән торадык. Артык иркәләп утыру булмагандыр. Балаларны иркәләргә күбрәк эләгә аныкларны. Бер йортта яшәү балалар белән кыен түгелме соң үзегезгә? Мине үземә кыен түгел. Аларга ничектер, алардан сорагыз. Зур ташбулатлар салып та күңелендә әти-әнисенә урын тапмаган балалар була.
иркен күңелле, киң күңелле итеп баланы ничек үстерергә икән? Миңа каралса, ул менә гел аралашып тору туганнар белә. Белгертү менә. Ике туганнар да бар бит инде. Безнең менә кызым үсте, без әнинең 4 кызыйк. Безнең балалар берсен-берсе бик яхшы беләләр, бик якын итәләр. Без әле дә алар җыелышалар. Менә шулай, шул чиракта дип уйлыйм мин, әйбәт була дип семьяда да, үзләренә дә әйбәт була. Туганлашып үсү кирәк. Аның иҗатын беләсезме, сез кызыксынасызмы? Укыйм, шигырьләрен, китапларын барсында, яңа чыкканнарында шатланып. Булай яттан беләм дип әйтә алмыйм инде, хәзер ятлый алмыйм шигырьләр. Электән шигырьләр яратадыр, үземдә элек яшь вакытта язгалыйдыр, башка киләдер. Шагыйрь икәнен беләдерегезме соң, өйләнешкәндә балалар? Танышкач Алия әйтте. Иң танышкач та буга иң беренче китабын алып кайткан, беренче чыккан китабы. Шул вакытта. Шундый шигырь бар яны, зур, Урман кызы дигән. Кызым, мин әйтәм, бу сине белмәде дә, сине каян шулай язды икән дип, шуны килеп укыйдыр шул шигырен әле исемдә калган менә. Ул шигырендә дә Алия чагылгансымы? Чагылгансымы, менә Урман кызы дип, ул урманда үстек инде, безнең урман янында, иптәшем урман хуҗалыгында эшләде, урман кисүче. Ялгыз йөри егет урам буйлап, дулый кышкы урман бураны, әсылуга бүген сокланадыр, таш сукмаклы Казан урамы. Хыяллармы, әллә эчке сиземләүме, хәләленең урман сылуы булачагын тыйымлаган шагыйрь. Раббымыздан хәбәр була ул. Алия белән очрашканчы язылган юллар, аны күргәч, ак кагаздан чынбарлыкка әверелеп гәүдәләнә сыман. Таш урамлы Казан урамнары аша Кабан күленә илтә юллар. Үзе дә шигъри риваятләргә уралган җирлек тәүге хисләрнең шаһиты. Без һәр татарның йөрәгенә уелган кадерле урында, сезнең өчен әле ул гаилә тарихы белән дә бәйле дип аңладым. Без танышканнан соң узак вакытлар шушы җирләрдә йөрдек, аралаштык, сөйләшеп йөрдек дип әйтик инде. Аннан соң шунда йөргән нәтиҗәсе өйләнештек Аллаһка шөкер. Гаилә учагына иткән юл дип әйтеп була инде. Нәкъ шулай. Рифат белән тәүге күрешкән мизгелне хәтерлисеңме, Алия? Әйе, хәтерлим. 2010 ел иде ул. Шәрык клубында таныштык. Беренче күрүдән гашык булдым дип әйтә аласыңмы, әллә күзең генә төштеме? Сорау Рифатка миңа. Йөри аралышы. Якынайып беттем. Рифат, синең җавабың мөгаен инде Алия белән танышкан шук әзер булгандыр. Чөнки Урман кызы дигән шигырьне нәкъ менә аңа багышланган соң сыман. Урман сылуга. Чиктер менә хыялланган чаклар булгандыр инде шулай. Урман сылуы дигән поэма язып аттым. Һәм үзенчә инде ул үзем өчен бик зур ачыш иде, ул шигырь өчен. Әле шуннан соң башка поэмалар язганым юк диярлек. Башлангычын килешкән калганнары бар. Чынлап та менә шулай булып чыккан инде. Пәйгамбәрләрчә булган дип әйтик инде. Ләкин берни пәйгамбәрлеккә дә вакытым, ләкин менә шулай туры килгән. Аллаһка шөкер. Кадерле урын дидегез, Казан үзәге бит инде. Тагын нәрсәсе белән кадерле сезгә шушы урын, шушы җир? Җырларда да җырлана безнең татарның кайсы гына җырланма, Кабан күле дип башлана торган җырлар бик күп. Әйе. Казанның йөрәге бит инде. Шуңа күрә безнең күңелгә бик якын. Үзеңнең күңелеңә нинди җыр килә шушында килгәч? Монда инде беренче чиратта Зөфәр Хәйтинов башкаруында Мансур Шиапов сүз язган. Кабан күлендәге сирдә шаккышларның берсе калган ялгыз бары юк инде. Яннарына барып аңа җырласам да аңлыйм бәгърем аңлыйм соң инде. Соң икәнен беләм соң булсын. Соң булса да әйдә уң булсын. Урамнарда күрсәң дә шәле. Йөрәгем бит һаман яшәле. Менә шундый җыр. Күпме хатирәләрне кузгаттык? Әйе шул. Студентларны. Матур яшьләрне. Нәкъ менә шушында килеп кирәк булган икән. Гади генә күренешләрдән әкияти матурлыкны тыйымлый белгән Сәләховлар йортларында да гүзәллек булдырырга омтылалар. Гөл чәчкәләр, яшелчә, җиләк-җимеш, әкияттәге сыман әнә-менә тылсымлы арбага әверелердәй кабаклар да хуҗаларның күңеленә ял бирә. Шушы тыныч мөхиттә ял итүләр тәтиме соң үзеңә? Аллаһка шөкер, без бу йортка 2020 елда күчтек. Без бик бәхетле идек, чөнки февраль аенда күчтек. Март аенда пандемия гына иттеләр һәм әкренеп
шушы йортка ияләшеп, өйрәнеп гомер буе шунда яшәгән шикелле булдым инде. Шуңа күрә монда рәхәтләнеп ял иттем һәм хәзер дә Аллага шөкер шул шимбә, якшәмбә бар. Ике кич белән барып чыгып, менә шушы атыңгышка чыгып утырасың, шунда ятып торасың кайчаганда бик рәхәт урын, Аллага шөкер. Үзертең булгач ятып кына торып булмый инде. Эшләргә дә кирәк. Бакча эшләрен үзең башкарасыңмы соң бөтенсендә? Әлбәттә, безнең әбиебез белән бергә эшлибез. Ничек дип әйтим, Алия белән бергә эшлибез. Барыбыз да бергә. Сулар сибәсе менә алар күбесе минем өстә инде. Синдә юмор хисе искиткеч. Менә шушы хисне Алия аңлап бетерәме, әллә комачау иткән вакытлары да була? Ул комачау итми әлбәттә, ләкин аңлап бетермәгән чаклары була, Аллага шөкер. Аллага шөкер дип әйтәм, чөнки чынлап та аңлап бетерсә кайчаганда әйбәт тә булмасы шикелле. Аңа шагыйрь хатыны булу авыр микән, җиңел микән? Ничек дип әйтим, без бит шагыйрьләр ниндидер шундай. Шагыйрь бит ул үзе христиан кеше дигән аңа гарәп телен тәрҗемә итсәң, нәкъ менә туючы дигән сүз инде. Җәмгыять ничек тоемлаучы кеше булып чыга. Шуңа күрә безнең дә ничек дип әйтим, кәефләребез кинәт үзгәрә торган була инде ул ниндидер. Ул бит инде хислек кеше булгач, бик каты ярата башлый, бик каты икенче якка кауша дип әйтик инде. Шуңа күрә төрлечә, әлбәттә, сабыр булырга тырышасың инде, үзеңне ничектер беркадәр контрольләп торырга тырышасың, ләкин барыбер төрлечәдер дип уйлыйм. Рәхәт чаклары да була торгандыр дип үмитләнәм, атласа, авыр чаклары да була торгандыр. Алия бераз серләшеп алыйк әле. Шагыйрь хатыны булу авырмы, җиңелме? Юк, бер дә авыр түгел. Шагыйрьләрдә шундый кешеләр бит инде алар. Рифат белән авыр түгел, киресенчә рәхәт кенә, бик ихлас. Сюрпризлар ясарга ярата торган кеше. Шаяра торган кеше, сикебле кеше, шуңа күрә юк, авыр дип әйтә алмыйм. Сине шок катырган сюрприз дигән нәрсә булды? Шок катыра торган сюрпризы булды аның, ул артык теге әйбәт тамамланма димме минем өчен. Булды, бер тапкыр 8 мартка сюрприз ясам дип, мине ул алып киткәне Дебязның теге курорты бар бит инде, анда тау шуа торган. Шунда алып киткәне чаңгыда шуабыз дип инде, анда истә трап буенча менәләр бит инде, мин биеклектән куркам бит инде. Уртасында сикереп төшәргә курыктым. Üstüne yok minip gittim de yalgız, şundan çalmışa jattım, indi jıla bittik, külüşü bittik, öpkeleşi bitti, mine şul sürprizi buldan. Hazır kilip iske alabız. Tормышта yılagan şakların bula mı? Bula, elbette. Bula. Нәрсә yılata seni? Hazır boğalar bulgaçtın indi, boğalar. İşin bir şılgaçtın jıla bolarga mümkün biz. Boğalarının birer ыңгышлары булса, бәхеттән jıla bolarga mümkünсің bit indi. Үзебезнең шәхсән, Рифат белән икебезнең булдырганыбыз шәхсән үсешләребез өчен әлбәттә күңел толырга мөмкин бит инде. Ачуланышкан чакларыгыз буламы соң? Була. Һәр кешедә кебек була. Кем юл куя ул чиракта? Икебез дә юл куярга тырышабыз. Рифат та юл куя. Хатын-кыз бит инде ул эмоциональрак була бит инде. Без кой вакытта катырак та әйтеп ташларга мөмкин без инде. Рифат ул яктан безнең субханалла молодец, ул ничектер шымартып, килдертеп, шулай итеп юл куеп, ситуацияны рәтли белә инде. Менә ул ягы бик әйбәт. Синең дә кызу чакларың бардыр инде? Төрлечә була инде. Кызган чакларда була. Барыбер әйтәм бит, ярткан кеше бар, артык кызып булмый инде. Теге бер-ике сүз әйтеп кеннән соң шуннан кайтып төшәргә тырышасың, Аллага шөкер. Кем беренче юл куя? Үпкәләшкән вакытларда. Монда бер хикмәт бар, һәркем үзе юл куям дип уйлыйдыр. Һәркем үзе юл куя дип уйлый инде, ләкин шул берең дә юл куймасаң, бер кеше дә юл куймаса, ул аны тынычланып булмый. Шуңа күрә бөтен горурлыгыңны, ниндидер анда үпкәләреңне эшкә ютып дип әйтеп тә, аны ютып та торырга кирәкми, аны булдырмаска гына кирәк. Шиктер менә онытырга да рәхәтләнеп яшәргә кирәк минемчә. Чөнки ул бит инде вакыт як мәсьәләләргә артык күп игътибар бирсәң, дөньяда яшәргә. Сораудан читкә киттең әле син, Рифат? Нинди сораудан әле? Кем беренче юл куя үпкәләшкәндә? Әйттем бит инде, әлбәттә мин инде дип. Аның юмор хисенең тормышта комачаулаган чагы бармы? Юк, комачаулаган ягы юк. Юк, субханалла. Мин үзем конкретрак кеше. Ничек дип әйтим, җиргәнлек ябышкан кеше. Рифат безнең күбрәк хисчән бит инде, эмоциональ кеше. Ничектер без бер-беребезгә шулай пар килгәнбез дип әйтим инде. Миңа менә шул эмоциональлек кайчагында җитеп бетми.
Рифатта ул булгач, әйбәтрәк тә булып китә. Ничектер, гел җиргә генә ябышып ятып, гел дөнья белән генә яшәп булмый бит инде. Кайчандыр менә арынып җибәреп, ситуациягә башка яктан карарга Рифат булыша инде миңа. Балалар тәрбиясе мәсьәләсендә төп эш кагыйдә сезнең өчен, сезнең гаиләгә. Нинди генә хәл булмасын, кеше булып калырга, алдамаска, яшереп калмаска дип әйтәбез балаларны. Нәрсә генә майтарып атырга мөмкиннәр, без бит аларда балалар, кешеләр дә бит инде. Төп кагыйдәбез нәрсә дә эшләсәң, әйтергә курыкма. Һәм дә сине башка кеше эрләргә мөмкин, алай ярамый дип әйтмәскә мөмкин. Хәтта мин дә ярамаган эш эшләсәләр эрләргә мөмкин сезне дип әйтергә әйтә алам аларга, ләкин кеше алдында без аларны һәрвакыт яклыйбыз. Балалар тәрбиясендә төп эш нәрсә сез нигезләнә торган сыйфат? Беренче чиратта шәхси үрнәк. Әлбәттә, мәсәлән, үзең анда ничек кенә мотор булып кылансаң да, ничек кенә әйбәт булырга тырышсаң да, син барып өчен барлыгын күрә алалар. Чөнки син гаиләдә анда ниндидер маскалар киеп йөреп булмый. Икенчедән, дөрес сүз. Чөнки бер ялган керсә, аны әйтеп булмый, ул шундый начар әйбер инде. Өченчесе нәрсә, әлбәттә, иман. Бәлки ул беренче чиратта иман кирәктер, тәүфик һидаят дип әйтик инде. Шуңа күрә иманлы булсаң, бу дөньяда яшәү рәхәтрәк. Иманлы йорт. Тәрәзләре үк үзенә чакыра. Гаиләнең бергә җыелганын нурдай балкып көтеп ала. Иң тәмле чәй нинди икән ул? Гаилә белән бергә утырып, серләшеп, сөйләшеп, эчкән чәй иң тәмлеседер инде. Нурия апа, килешмәүчәнлек дигәндә балалар тәрбиясендә булмыймы соң андый вакытлар? Булгалы, мин таләпчәнрәк инде. Рифат безне бөтенләй йомшак балаларга. Алия инде мин әзрәк таләпчән булу аркасында Алия миңа әзрәк ясый инде дигән. Әйтеп куя. Аны ярамый дип. Өмелесем итә ачуланганда. Ничек ачуланасың? Менә булай ачуланасың ди. Ачуланалармысың, әниләр? Әби ачуланамы? Әз генә. Менә бу очракларда әзрәк шулай әнигез әйтеп куйганда син үпкәләмисеңме соң кияү буларак? Аллаһка шөкер, безнең бит инде кияүне яраткан кеше, безнең татар халкында гомергә. Көзгә катып, алтын кашып, кияүем белән кызыма дип юкайтмыйлар инде. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, мин үземне бик кадерле кеше дип саныйм, мин гомергә. Бу яктан бәхетле, Аллаһка шөкер, бик рәхәт. Бүтән нәрсә карап кына торалар, тыңлыйлар дип әйтер идем. Нәрсә әйтер икән Рифат дип куркып торалар инде миңа. Әни Рифатны күбрәк яклый әле ул. Мин кайчан әнигә әйтәм, соң әни әйтәм, мин бит синең кызың дип әйтәм. Юк, ул Рифатны яклый. Юк, гомумән, минемчә монда үзеңнең нәрсәне дөреслеккә булырга кирәк. Шәймә хәдер. Мин әни күбрәк Алияны яклый инде. Чөнки ул хатын-кыз позициясе белән ул шикле дик. Хатын, укытучы да шул, коллега да дип әйтик инде. Шуңа күрә әни Алияның хәлен яхшы аңлый. Минем белән мин тәрбияләп үстерәм, минем белән ничек авыр икәнен белә ул. Шуңа күрә Алиягә мөгаен әле сыклана торгандыр дип әйтәм. Мин бик авыр кеше дидең, әллә син дөрестән дә бик авыр кеше бер Рифат? Бардыр инде, төрлечә әйтәм бит аны, ашаган белми тураган белә ди, кеше белән сөйләшкәндер бит. Әйбәт инде, барыбер һәрбер кешенең авыр яклары була, уңай яклары була. Шуңа күрә кешенең ничек икәнен белсәң, ләкин барыбер яратасың дип әйттем хәзер. Туйда түгел ул аннары. Башка. Очрашкач та күпмедер бер ел яшәйбез. Шуңа күрә чынлыкта яраткан кешегә барыбер яратасың инде, ничек дип әйтә, шул кеш кабул итәсең. Хәзер инде ничектер кай якларын белгәченә, җә әйтмичәрәк каласың, җә әйтәсе урында әйтәм дә, Рифат бик көләми ул, без икебез килешәбез диләр. Алия туктатмакчылар, Рифат әйтә, туктат, әни әйтсен, без килешәбез икебез ди. Матырым. Бакчадан кайткач хәлең ничек дип сорыйлармы синнән? Әйе. Нәрсә дип җавап бирәсең? Әйбәт. Әйбәт дип җавап бирәсеңме? Сәләховлар гаиләсендә кичен бар гаилә әһелләре җыелгач, бер-берсеннән хәлең ничек дип сорашып, гәпләшеп үткән бер гадәткә әверелгән. Бу бик матур күренеш. Һәрбер гаиләдә булсын иде ул. Шатлыклардан, югарылыкка менгән чакларда да, сагышлардан күңел әсрәгән вакытларда да, янәшәгездә һәр вакыт хәлең ничек дип сорарлык якыннарыгыз булсын.
гаилә учаклары нәкъ менә шундый хәл сораучылар булганда кадерлерәк тә, якынрак та, бөтенрәк тәдер миңа калса. Сезгә бик зур рәхмәт. Ничә тапкыр күчердек инде бу очрашуны. Нәкъ менә бүгенгә насыйп булган икән. Шундый насыйп очрашуларның ниндиләре безне көтә икән? Анысын инде вакыт күрсәтер. Рәхмәт сезгә, бәләкәй артистлар. Берсе җырлый, берсе бии.